Бисмиллаһир рахманир рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле дин кардәшләрем, якынлашып килүче Корбан бәйрәм белән барыгызны да котлыйм. Аллаһ субхану ва тааля чалган корбаннарыбызны, догаларыбызны, садакаларыбызны кабул итсен. Монда булган, хаҗда булган дин кардәшләребезнең хаҗларын кабул итсен. Һәм Аллаһ субхана ва тааля Коръәни Кәримдә: "Ла яналуллаһу лухумуха ва ла димауха, валаки яналуху тақва минкум" дип әйтә. Ягъни Раббыбызга чалган корбаннарыбызның итләре дә, каннары да кирәк түгел. Аның аңа бары тик безнең тәкъвалыгыбыз ирешә. Һәм Аллаһ субхана ва тааля башка бер җирдә болай дип әйтә: "Ва мә яттакиллаһ" кем тәкъва булса, тәкъвалы булса, Аллаһтан курыкса, яҗәл ләһу махраҗа. Аллаһ Субхана ва Тааля бу кешегә чыга торган юлларын күрсәтер, ва ярзуку мин хайсу ла яхтасиб, һәм ул уйламаган җирдән дә ризыкландырыр дип әйтә. Бәйрәмнәребез мөбарәк булсын. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.